работе нашего заседания принимают участие президент Республики Татарстан, премьер-министр Республики Татарстан, члены правительства. Дәүләт Советы сессиясының көн тәртибенә 15 мәсьәлә чыгарылган иде. Иң мөһиме Конституциягә үзгәрешләр кертү буенча канун проекты. Әлеге мәсьәлә буенча Дәүләт Курылышы комитеты рәисе Альберт Хәбибуллин сүз алды. Республика Конституциясы 7 бүлек 126 маддәдән тора. Шуның 6 бүлеге һәм 60 маддәсе үзгәреш кичерәчәк ди ул. Аларның берсе Татарстанның югары вазифаи заты атамасына кагыла. Принятым в декабре законом Республики Татарстан номер 109 были внесены изменения в Конституцию. Декабрьдә кабул ителгән 109-нчы закон буенча Татарстанның җитәкчесен рәис дип атау хәл ителде. Шул ук вакытта моның өчен күчеш чоры каралган иде һәм яңа атама республиканың яңадан сайланган җитәкчесенә карата гына кулланылырга тиеш иде. Өстәмә рәвештә җыелып киңәшләшкәннән соң күчеш чорыннан баш тартырга кирәк дип хәл ителде. Димәк, республика җитәкчесе инде быел ук рәис дип атала башлаячак. Переходной период дигән статьяны көчен югалту дип кабул иттек. Бу инде бер трагедия да түгел. Конституцияның нигезе, аның нигезе Татарстан Республикасы дәүләт, государство дигән сүзләре калды. Дәүләт, без дәүләт булдык, дәүләт булып калдык. Иң мөһиме минем өчен шул. Конституцияда 2 яңа маддә барлыкка килде, 25-е үз көчен югалтачак. Республикада прокурорлар Федерация Советы белән киңәшләшкәннән соң билгеләнәчәк һәм Генераль прокуратура төбәкләр белән килештермәячәк. Вазифаларыннан Россия президенты азат итә. Үз эшен туктаткан Конституция суды урынына Конституция Советы булдыру турында яңа маддә барлыкка килә. Республика җитәкчесе үз вәкаләтләрен башкарганда дәүләт телләрен кулланырга тиеш дигән таләп кертелә. Спорили, доказывали, находили приемлемое решение в этой обстановке. Я предлагаю поддержать предложение комитета о том, чтобы сейчас не политизировать этот вопрос без выступлений. Они практически повторяться будут, которые были сказаны нашими депутатами. Все это постарались максимально учесть. Үзгәрешләр күпчелек тавыш белән кабул ителде. 73 депутат хуплап тавыш бирде, 9-ы каршы иде, 1-се катнашмады. Шулай да үз фикерен җиткерүче депутат булды. Конституциягә без төзәтмәләр керттек. Күпчелек тавыш белән. Яңгыннан соң су сиптергә төзәп бермиләр. Ләкин бер фикер кала. Бер ниндидер бер юшкын кала күңелдә. Шушы төзәтмәләрдән соң бу Конституция нәрсә ул? Безне гап-гади бер Россия өлкәсе белән тигезләштереп, тәңгәләштереп куймадылармы? Әлбәттә шулай. Де факто без инде бер гади генә өлкәдән әллә ни аерылып та тормыйбыз. Әлбәттә кайбер символлар әле калды, Аллага шөкер, ләкин асылда безнең аерымлык бик күпкә юкка чыкты. Конституцияга үзгәрешләр кертү турындагы закон проектын Татарстан президенты бүген имзалады. Ул басылып чыкканнан соң 10 көннән гамәлгә керә. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.